Син аралаша торган яшьләр, бүгенге көндә син аралаша торган яшьләр, алар нинди? Мин бик күп төрле яшьләр белән аралашам. Төгәл бер генә сыйфатларын яки бер төрле яшьләрне генә аерып әйтү авыр, но алар бик төрле. Менә мәсәлән, безнең моң мәйданчыгында без җибәрдек шундый бер проект, Кыйса Юсуф проекты, ул инде әкренләп ахырына якынлаша. Ул open call, ягъни без игълан бирдек тә һәм кем тели ул проектта катнашырга шул килде. Безнең максатыбыз да шундый иде, театр кысаларыннан чыгарга. Ошо проект. Әйе, менә бездә мәсәлән бар төзелеш фирмасында эшли торган бер кыз, бар геолог булып бик зур ширкәттә эшли торган, төрле чит илләрдә бик күп эшләгән, чит мәдәниятләр өйрәнгән, күргән кызыбыз да бар. Бар чит илдә укып кайткан һәм безнең мәгърифәткә күңеле җанатып йөрүче кызыбыз да бар. Бар каллиграфия белән шөгыльләнүче егетебез. Алар бөтенесе бик төрле. Урам биючесе бар ул проектта. Бар ниндидер кино төшерә торган кызыбыз бар. Бик күп төрле алар. Һәм безнең максатыбыз да шундый иде. Безгә ничектер, чөнки гел театр эчендә кайнаган кешенең аның фикерләре гел бер юлда йөри башлый, һәм ул ниндидер яңалык таба алмый башлый, ниндидер яңа әйбер ача алмый башлый. Һәм безнең максатыбыз иде ул проектта күпчелек бездән яшьрәк кешеләр, һәм без алардан өйрәнәбез. Менә калса, менә мин әгәр дә шундый чыпчык котырса ябалакка ташлана ди, мин менә котырган чыпчык рәвешендә хәзер үземнән олырак буынга шундый киңәш бирер идем, яшьләрне өйрәнергә. Чөнки киресенчә түгел, аларны өйрәтергә түгел. Инде мөмкин кадәр өйрәткән инде ул буын. Хәзер безгә өйрәнергә кирәк ул яшьләрдән. Чөнки баягы әйтүемчә, алар үз эшенә безнең тәҗрибәне дә алдылар. Һәм үзләренең уникаль тәҗрибәсе дә бар. Алар үзләре киләләрме, үзләре теләк белдереп киләләрме, әллә җыясызмы, туплыйсызмы сез аларны? Без игълан иттек һәм заявка бирде 100-гә якын кеше. Шул 100 кешенең 50-се килде собеседованиегә. Шул 50-нең 12-сен без сайлап алдык. Һәм шул 12 кеше белән без хәзер эш итәбез. Хәзер алар бу сезон ахырында, июнь ахырында үзләренең перформансларын, инсталляцияларын һәм башка иҗади акцияларын тәкъдим итәргә тиешләр. Нурбек, менә бу сез әзерләгән материалны, сез әзерләгән тамашаны карарга нинди тамашачы килә? Күзәткәнең бармы? Күбрәк инде яшьләр килә, әлбәттә. Яшь буын, безнең яшьтәшләр бездән яшьрәкләр. Һәм инде искәрмә буларак инде анда олы буында очрый. Аңлыйлармы алар? Төшенәләрме? Белмим. Бунсы Фикерләрен әйтмиләрме? Ну, төрлечә, гадәттә инде фикерен әйткән кеше ул инде нәрсәдер аңлаган дигән сүз. Хәтта килеп мин аңламадым дип әйткән кеше дә ул инде зур җиңү. Чөнки үзеңнең аңламавыңны син оялмыйча әйтә аласың икән, ул инде бик зур батырчылык беренчедән. Икенчедән, гомумән без аңламауга бик исебез китми. Һәм мин менә бәлки хәзер тыңлаучы тамашачыларга да әйтәсем киләдер, сез борчылмагыз, заманча сәнгатьне аңламау ул бик табигый һәм ул бик әйбәт. Чөнки аңлашыла торган сәнгать инде ул, менә әйтик, ниндидер бер татар театры. Исемен әйтмим инде, алар күп, берничә. Әйтик, менә без киләбез ниндидер гади бер татар театрында, карыйбыз спектакль, без барысын да аңладык, без әзрәк җылап алдык, әзрәк көлеп алдык, тәнәфестә чыгып анда чәй эчтек. Театрыгыз матур булды инде. Бу бер төрле сәнгать. Һәм бу сәнгатьне караганда без инде таныш хисләр кичерәбез. Таныш фикерләрне яңадан тагы бер кат чәйнибез. Һәм бу безнең баш миебездә яңа нейрон бәйләнешләр тудырмый. Менә аңлашылмый торган сәнгать ул яңа нейрон бәйләнешләр тудыра һәм сине уйларга мәҗбүр итә. Син уйларга тиеш. Һәм заманча сәнгать берникадәр микъдарда шул аңлашылмаучанлыкка омтыла да. Аңлашылмый торган булырга омтыла да. Чөнки һәрбер спектакльне караганда анда яңа кагыйдәләр. Әйтик, менә иске театрда анда син бер спектакльне карыйсың һәм шул ук кагыйдәләр буенча син икенче спектакльгә, өченче, дүртенче, бишенче спектакльгә бәя бирәсең. Аның костюм матурлыгына, музыкасына анда фәлән тегән грим матур итеп уйнады, матур итеп шундый уйнады. Заманча сәнгатьтә ул бая караган спектакль белән бүгенге карый торган спектакльләрнең бәяләү кагыйдәләре
капма-каршы булырга мөмкин. Һәм ул кагыйдәләрне син тиз генә спектакль барганда уйлап өлгергә, уйлап табырга тиеш үзең өчен. Һәм бу бик нык инде яңа нейрон бәйләнешләр тудыра һәм син ул тапкан энергияны үзеңнең профессияңда юнәлтә аласың. Үзеңнең юнәлешеңә. Син бухгалтермы, син экономистмы, син тракторчымы, син агрономмы, кем булсаң да син үз юнәлешеңдә аннан шул энергияны кулланасың. Менә шундыйрак сорау, без инде заманда мәктәптә укыганда, югары курсларында укыганда тарих дәресләрен укыдык. Ул инде язылган. Киләчәк өчен тарих бүген языла. Аны без язабыз. Бүгенге заман яшьләре яза, милләт балалары яза. Синең фикереңчә, логик тарих язылырмы икән? Теге бик аңлап бетермәдем инде ничек логик язылыр микән. Аңлаешлы тарих булырмы? Менә бүгенге заман яшьләре язган тарих. Белмим. Ничек уйлыйсың? Гомумән уйлаганың юкмы ул турыда? Менә бит бүгенге көндә без язабыз әлеге тарихны. Тарих языла менә. Әлеге минутта да тарих языла. Аңлаешлы Булмады сиңа бу сорау. Юк, аңлаешлы булыр инде, аны теге бездән соңгы булуын әйтеп. Әлбәттә аңлаешлы була инде. Менә без аны ничек язабыз дип уйлыйсың, гомумән. Менә без бит хәзер язабыз әлеге тарихны. Ну белмим, аны эштән әйтү бик кыен. Уйлаганың юкмы? Аны бик авыр уйлау, чөнки без аның эшендә бит хәзер. Безгә менә икенче бөтен дөнья сугышы турында фикер йөртү җиңелрәк бүгенге көн. Чөнки инде ул язылган, без аны укыган, без аны өйрәнгән. Бүген аны бит инде без, ул безнең ихтияр көчебез генә түгел бит инде. Ул ниндидер бер агым бара. Менә мәсәлән, милләт бетә бит инде, ул бит инде сер түгел, ул бетеп бара. Аны сукыр гына, гафу итегез, юк, сукырлар түгел инде. Күңеле сукыр кеше генә күрми. Теге маңгай күзе турында түгел монда сүз. Ну менә бетә бит инде. Ул безнең кулда түгел бит инде. Чөнки без аның бетмәвен телибезме? Телибез. Нишләп ул һаман бетә? Чөнки менә тарих агымы шундый. Без аңа берничек тә каршы тора алмыйбыз. Ясый алмыйбызмы? Берничек тә? Ну бик әз микъдарда гына, ниндидер әз генә юнәлешен үзгәртә алабыз. Минемчә юк. Шулай да син менә бер әңгәмәдә милләтне милләт итеп саклауда сәнгатьнең роле зур дип әйткән идең бер, әмма моны бары сәнгать өлкәсендә эшләүчеләр генә хуплый һәм шул юнәлештә фикер йөртүчеләр генә. Әйтик, башка өлкәдә бүтән юнәлештә хезмәт куючылар, ниндидер үз юнәлешен алга этәреп, бу милләтне саклау өстендә үзенең өлешен кертә ала бит. Әлбәттә инде, әлбәттә. Һәрбер кеше үзеннән башларга тиеш аны. Теләсән инде психолог, теләсән инде рухани, шулай дип әйтәчәк. Син бит менә кешегә нигә намаз укымыйсың дип бәйләнеп йөри алмыйсың. Үзеңнән башларга тиеш анда. Ну шундый дини мисал китерәм инде. Гафу итсеннәр атеистлар. Шулай ук милләт ягыннан инде, тел ягыннан, син әгәр дә үзең балаларың белән яки оныкларың белән, менә мин бик еш күрәм, әби бабаларны безнең ишек алдында чыгып, балалары, оныклары белән вата җимерә урысча сөйләшәләр. Ну бу аларның намусында бит инде, аларның ятында. Без ничек сөйләшәбез? Үзебез нинди үрнәк күрсәтәбезме? Безнең дә балалар үсеп килә. Без. Ну, мин тырышам инде, әлбәттә, балалар белән татарча сөйләшергә. Безнең янәшәдәге кешеләрне шулай күзәтәсең, алар ничек? Ну, төрлечә инде, төрлечә. Кызганыч ки, яшьрак менә балалар бакчасында күбрәк русча сөйләшә торганнар. Димәк, менә шушы милләт бетә дигән әйткән сүзеңә, үзебез үк менә шушыңа юл куябыз дигән сүз булып чыга бит инде. Ну, юл куябыз дип инде, бу бит инде хәзер нәтиҗә, аның сәбәпләре инде күптән башланган. Сәбәпләре күптән, менә без әз генә ниндидер иркенлек тоеп алганда 90нчы елларда, шул иркенлекне дөрес кулланмаганбыз димәк. Милли университет төзеп өлгермәгәнбез. Бу безнең гаеп. Бездән алда, гафу итегез инде, бездән алдан килгән буыннарда гаеп. Алар хәзер безне гаеплиләр, ләкин алар безгә шундый вазгыять калдырдылар бит. Без платформа калдырып китте. Без хәзер шундый шартларда яшәргә мәҗбүр. Безнең әле үзебезнең университет төзерлек көчебез юк, ләкин инде дөресен әйткәндә бар. Ну әле менә хәзер генә без өлгереп киләбез. Ну без менә миңа 33 яшь, мин инде тормышымның күбесенчә өлешен миңа калдырган вазгыятьтә яшәдем. Мин кабул итәргә мәҗбүр булган шартларда яшәдем. Милли университетсыз, милли мәктәпсез. Хәзер мәктәпсез дә калдык бит инде. Менә минем улым әйтә, әти мине татар мәктәбендә бирде. Менә мин аны кая бирергә белмим. Чынлап, бу бик зур фаҗига. Ул татарча булса, бик алдынгы карашлы түгел ул мәктәп, алдынгы карашлы булса, татарча түгел. Татарча түгел.
Hem bu bütün ülkege kagıla. Dirdilen barlıkka kelem. Ya, şuna göre bu indi munda kurashu indi so'ng hozir bizga kelashak turida o'ylamak kerak. Nishik mena tilsiz millat bo'larga mumkinmi?